Менә хәзер аны яңа форматта башкаралар. Бүген кич Булгарда хезмәттәшем Илдар Сафиуллин эшли. Илдар ачык һавадагы операдан алган беренче тәэсирләрне инде. Хәерле кич Илгиз, исәнмесез хөрмәтле тамашачылар, хәзерге вакытта без Болгар җирендә, шушы тарихи урында бүген бер тарихи вакыйга менә инде санаулы мизгелләрдән башланып китәчәк. Сәхнә әзер, тамашачылар җыелган. Хәзерге вакытта Кара Пулат операсын карарга 1000-гә якын тамашачы җыелган. Әйтергә кирәк, Ренат Харис либреттосына Ленар Низамов композитор иҗат иткән әсәр нигезендә ул инде санаулы мизгелләрдән башланып китәчәк. Монда төп герой бүген Кара Пулат үзе. Артистлар 80-гә якын, алар Тинчурин театрыннан җәлеп ителгән. Инде менә тамашачыларның алкышлаганын да күрәбез. Инде санаулы секундлардан сәхнәдә әлеге тарихи тамаша башланып китәчәк. Әйтергә кирәк, ул инде 2015 елда Тинчурин театрында куелган булган һәм беренче тапкыр шушы тарихи урында ачык һавада бүген тамашачыларга тәкъдим ителә. Инде менә берничә минут элек кенә Татарстанның дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиев та әлеге чараның ни дәрәҗәдә әһәмиятле булуын әйтеп китте. Әйдәгез аның фикерләрен бергәләп тыңлап үтик. Халык яратты. Рахмат менә инде Ренат Хариска да, Илдар Низамовка да, режиссерларга да, куйган театрларыбызга да бу бөек хезмәтне, бу тарихи хезмәт. Әле без моны быелдан соң тагын да матуррак итеп, тагын да дөресен әйткәннән соң инде авторлар эше дөньяга күрсәтерлек итеп эшләргә тиешбез. Менә шушындый хәлгә килеп җиттек, без үз кулыбыз белән эшләнгән эшләр булар. Барыгызга да бик зур рәхмәт. Исәнлек, саулык, иминлек телим. Амин. Опера әле башланмаса да, без инде аның эчтәлеге турында кыскача гына сезгә тамашачыларга бәян итә торабыз. Монда сюжетның төп асылы шуннан гыйбарәт. Аксак Тимер гаскәрләре шушы җирләргә яу белән килгәчтән, алар җәза нигезендә мондагы 12 кызны җыеп нәкъ менә шушы Кара Пулатка ябалар. Шул чакта дошманнарга әйтәләр, алар арасында хан кызы да була һәм хан кызы янмый диләр. Шулай дигәчтән, барыбер монда утыннар тутырып, шушы Кара Пулат ишенә кызларны бикләп куялар һәм яндыралар. Шул вакыт инде янып беткәннән соң ишекләрне ачып җибәрсәләр, монда аппак күлмәктән хан кызы басып тора ди. Моның төп фәлсәфәсе шунда ки, бу кешелек тормышының ни дәрәҗәдә көчле булуы һәм яшәүгә омтылышның искиткеч зур булуын аңлата. Без әлеге опера башланганчы аны оештыручылар, композитор һәм артистлар белән әңгәмә корып өлгердек. Алар да бу җирдә чыгыш ясау үзенә бер илаһи көчкә ия ди һәм мондагы һәрбер тарихи таш аларга чыгыш ясау өчен илһам чыганагы ди. Әйдәгез аларның фикерләрен дә бергәләп тыңлап үтик әле. Нәрсә шатландыра шушы операны менә шушындый чын Кара Пулат янына чыгарганнарына. Һәм бу бик тә көтелгән вакыйга безнең өчен дә инде шушы еллар дәврендә бик көтеп инде хыялланып яшәдек, шушы постановка булыр дип. Ул вакытта мин күз алдыма әлбәттә китердем, әйтәм, кайчанда булса да аның янында шундый гөрләп зур спектакль булыр дип. Ләкин мин уйламаган идем, ничек ул була. Менә хәзер ул минем хыялларым тормышка ашып бара. Һәм мин ул вакытта менә үземне бик бәхетле композитор дип хис итәм. Әйткәнемчә, мондагы бу тарихи тамашаны карарга Татарстанның барлык районнарыннан, шәһәрләреннән тамашачылар җыелган. Алар арасында инде операны үз гомерләрендә беренче тапкыр караучылар да һәм аның барлык нечкәлекләрен тәфсилләп, диккать белән аңлап карап утыручылар да бар. Хәзерге вакытта менә безнең янәшәбездә Люция ханым, якынрак килегезче, ул менә шундый искиткеч матур киемнән, менә бүгенге шушы тамашадан, әлеге мөхиттән алган хис-кичерешләрегезне, тәэсир тойгыларыгызны әйтеп китсәгез иде. Бүгенге кич белән Болгар җирлегендә, Болгар музей тыюлыгында зур вакыйга. Бу инде Кара Пулатның операсын сәхнәләштерү һәм ул урамда бара. Урамда гына түгел, 14нче гасыр истәлеге буенда. Менә искиткеч зур вакыйга һәм биредә инде төрле шәһәрләрдән туристларыбыз килеп, көндезләрен безнең Болгар музей тыюлыгы белән танышып, аның тарихын, нечкәлекләрен белеп,
Болгар бабаларыбызның ничек яшәү рәвешен, көндезләрен, риваятны тыңлап, кич белән менә шушы либретто операның мөхитенә ләгеп, үзегез күрәсез, төрле нинди матур декорациялар, көчле артистлар һәм Ринат абый Харисның инде иҗатының шундый зур дәрәҗәдә булуы безгә әлбәттә инде зур вакыйга. Рәхмәт, шулай тәфсилләп сөйләгәнегез өчен рәхмәт сезгә. Һәм инде менә күргәнебезчә, хәзер сәхнәдә опера башланып китте. Хәзер без сезгә игътибарыгызга берничә генә кадр күрсәтеп алабыз. Искиткеч менә шундый серле күренеш, заманча утлар белән бизәлгән, тамашачылар тында алмыйча мондагы күренешләрне күзәтә. Әлегә булган яңалыклар менә шундый иде. Әлеге опера сәгать ярым дәвам итәчәк. Кара Пулат операсы турында әле тагын да киңрәк мәгълүматны иртәгә адымнар тапшыруында һәм ТНВ каналындагы башка тапшыруларда да диккәт белән карый алачаксыз. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Илгиз, сүз сиңа. Рәхмәт, Илдар. Безнең белән турыдан-тура элемтәдә Болгардан Илдар Сафиуллин иде. Болгарда бу көннәрдә ачык һавада рәссамнар күргәзмәсе дә оештырылган. Ул Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен рәсми кабул итүгә 1100 ел тулуга багышлана. Илнең барлык төбәкләреннән диярлек җыелган 67 рәссам изге Болгар белән бәйле картиналар иҗат итә. Алар бүгенгә кадәр сакланып калган тарихи һәйкәлләр, борынгы мәчет һәм Таш Пулат, Болгарның танылган шәхесләре табигать күренешләрен ясый. Борынгы тарихны Мәскәү, Краснодар, Ставрополь, Кострома, Ростов-Дон, Санкт-Петербург рәссамнары тасвирлый. Бүген әлеге экспозиция урын алган Ак мәчет янына Татарстанның дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиев та килде. Ул һәр автор белән аерым туктап аралашты, сораулар бирә, рәсемнең темасы белән кызыксына, картинадагы тарихи күренешкә карата үз фикерен белдерә. Әлеге күргәзмә бу ялларда да эшләячәк, Болгарга баручылар аның белән рәхәтләнеп таныша ала. Большой вам привет и поздравления с этим великим праздником от Зураб консульщика. О, меня попросил друзья. Да, он сказал. Прекрасный пленэр, очень много работ, великолепность. То есть художники, конечно, стараются. Нет, я обогатил себя, я слово пленэр не знал. Bu resimni yasadım. Bunda bana kubit informasiya kerak edi. Men именно Bulgar жерінде мен aldım. Bunda endi bik motor, bik yaxşı. Может быть, картина получилась чуть реалистичнее. Картинам өчен барлыкка бик охшаш килеп чыкты. Болгар далаларын, тарихи һәйкәлләрне күреп иҗат итү миңа бик булышты. И, конечно, исторических памятников.